Hürmetli milletteşler. Hayırlı kiş, kaderli tamaşaçılar. Татарстаныбызның баш каласы, Татар халкының атаклы мәркәзе шәһри Казан бүген үзенең турлыклы, милләтпәрвәр улын зурлый. Күренекле шагыйрь, язучы, публицист, җәмәгать эшлеклесе Айдар Хәлимгә 60 яшь. Айдар Хәлимне һич арттырмый халкыбызның сөекле улы дип әйтергә була. Менә дистә еллар инде андый улларының, кызларының барлыгы белән милләтнең барлыгы үлчәнә. Әйе, ул милләт шагыйре. Әйе, ул милләт язучысы. Әйе, ул әйтәсен шешрәтеп әйтә торган милләт публицисты, милләт трибуны. Айдар Хәлим өчен милләт үзе бары тик Ходай Тәгалә генә тудыра ала торган иң бөек казаныш. Әйдәгез, хәзер юбилярыбызның иҗатына күз салыйк. Төш турында баллада. Утырдымла кимәнең ай түренә, карадымла суларның төбенә. Су төбекәйләрендә һич кара юк, күрәшәккәйләрне күрми чара юк. Әттәйнең сугышчан дусты Газиз Насиров җырыннан. Вашего отца похоронил я. Гвардия өлкән сержанты Тимофей Черкасовның миңа язган хатыннан. Урысның шундый бер кадими сырхавы бар ки, ул аның хәрәкәтсезлектән иза чигүе, моңсызлыктан сәрхүшлеге, ирәюдән килгән иркәлеге, ниндидер сихри балда кигән бер бака килер дә, имештер аның өчен барысында эшләр дигән мәңгелек өмете. Иван Бунин, окаянные дни. Бер мимылдык ханым сүзем бүлеп, русча сөйләште сәбәпсез. Республикам республика түгел, татарчасыз урыс, әдәпсез. Урыныма аудым, көпә көндіз төш күрәм, имештер караңгы, төн ишетәм әтәй тавышын. Тиз кил, улым, бәйлә ярамны. Алда дошман, ява җәдрә шушам, арттан да атарга кушканнар. Башны калкыттырмый прожектерлар, теге буын булган куштаннар. 45 ел буе шулай шушам имеш. Утлар, дотлар. Утсыз араны сикреп үтәм. Һаман йөрәк яра, мин үлмәдем, бәйлә ярамны. Дөнья тынды, урман, кошлар сайрый, әллә сүрен салган зәһәрдән, таптыр тау зәңгәр, әллә зәңгәрләнгән, минем күздән очкан зәңгәрдән. Тауга күтәрелдем, кош моңына батып, үлән җырам, билдән калыккан, күрәм кабер, һәйкәл, алтын йолдыз. Рус түгел, чех дигән халыктан мәрмәр такта. Власов расының баш кисәрләреннән суелган гвардия лейтенанты Нәҗметдин Хәлимов, 4 бала атасы мөгаллим. Шул чак имеш арттан аталарда яраланам. Язып сугыштан җыгылам да, 45 ел буе артка чигәм илгә сугыштан. Уянгачтан уйлыйм. Ярый әле читтә һәлак булган, тапкан матамын бу поганый татар адәме. Псковщиналар,
Пускай шиналарда мұрдар китсе айдар әттәсі, күп меңләгән солдат гәүдәсідәй, әліге қадар урман ішләрендә, сазлыкларда, түңгәк үсләрендә интер кызгыннарга азык булып, шіріп ятар иде гәүдәсе. Уны шадым. Шигъри сүз, күзле сүз икән, инәй. 30 ел яздым жыр, төрлесен. Сиңа язалмадым. Сүзләр эзлим, тапмыйм сиңа лайык күзлесен. Кімдір күнде түшіден түші, әнисіне атап жырлар шығара. Бір жыр жеткен, күзлі сүз, изгі сүз, хатта мүртәт яшқа шылана. Аман қарлы яңғыр, шатырыбызда Құр'ан инде күптен шыланды. Лейсен бұзда мәнсіз сәясәттәй, сүз күзсіз туып, сүзсіз уалды. Зиратқа кіргәш уны шадым, нигәлі искә түштігіз? Әлі адым атлый алмағанға мәллә күз алдымнан үттігіз, нигәлі искә түштігіз? Бу арада кемнәр қая китті? Намуслылар қайсы яққа үтті? Уны шадым, ғұмырым бойы уны шадым үт алмай, хәлім бітті. Жәсәдіңе туфрақ сала алмадым, 3 сағатқа солдат сұңладым. Қабіріңдегі қазыққа қадалғаш, исәрләнәм дейіп ойладым. Күз алдыма китіре алмайм ғажап, кірмейсің түшке де билләй. Шул қадәрді сүйем, хәтірім жуйып, Құдай тәсіне илаһи. Ниндиләр генә иде йөзең, күзең, хайрым рухы бар йылғадан, қаңғылды қас, һаман зарлы дейіп, һаман ятим дейіп бу бала. Юк, юк, милләт ятим итәмісің, сен бит шундай йөрәк биргәнсең, тәнем дә юк минем, тоташ йөрәк, шундай йөрәк биреп үлгәнсең дә, җилкән булып, җилгә сеңгәнсең. Бушан мәйдан, туктагыз, ләкәптә үңәшеп киткән сакау абызлар. 30 ел көткән күзле сүзем, бәлки хәзер ұшқын қойысылар. Юк, алдандым. Бары сұрашасың, мал аштырмый микән абзарда. Суық инәй, сыңар аяғында тұра бүген бізнің қозларда. Zaman, minем білән ни қыласың? Сузған балың, алтын ауызлық. Бу тұрмышта қайшақ били мине, қырған фонтан сыман ялғызлық. Ады түгел сірлі юлдан күн-түн дары құмын тиген пигасым, жүрегімнің тиініне түшіп, алып шыға фикрім құяшын. Алып шыға хәтәр тарлаулардан, алларыма ташлар ишілі. Мин ашығам, бір үк туқтатмағыз. Мин сүйіні шилтәм кішіге. Күрәмәне қанағатлік титаны қышақларға келе қаршыма. Яғылма дейм, мақтап та йықлатма. Күрәшік біз, мәл, тастымал. Йымышаққа басам дейп,
кең йылмайсам, табаныма әнә қадала. Zaman mini şulay irkeli de, şulay ilham bilen yazay. Talyan tavşından uyanıp, bişikten düştüm de min, tüyme kadar zihnime sıydırıp jirnin yemen, Ümitін külge yaşırıptın olgan dalalarga, itek tulu boğa bilen tul kolgan analarga, irler tavşın yuqsınıp jeyregen basularga, yetim yaşlıkны lağnetlep koynagan yarsularga, ey jırladım taştuğayны, turgaylar kuansın deyip, jırladım taularga basıp, üzenler yuansın deyip. Yaşamımның kıblasından kan tabın yudun dünya. Мен topkır öldüm degende ilhamın birden dünya. Jir mina hizmet hem hürmet, jir mina ruhi azık. İl şunda kayda babaylar yüreksip kokkan kazık. Talyanımı. Bu sağımdan bütün nesil arıvım, uzatqanda meni soldatqa aytdi onam. Yeringni yo'g'altsang, qaytasin yo'q balam bu yoqqa. Yashnadi qudratli yashin oyqab ko'z olmasin, talyanim bir talyanim onam yolg'izi qolmasin. Yashab kelgan g'odiy haqiqat bor. Ko'krab jirga kelgan bola, to'g'riligi yovlarda g'ina tugil, tibtin tog'larda da sinala. O'ynadila, oy ezildi talyanim, ortda qoldi onam, ilim, yorim. Soldat yo'li yig'rik so'kmoq tugil, hislar anda tugarak tis ola. Xizmat buyuk, ul tosh yurakka da jir tuyg'usi degan shin sola. Sizini talyanim, narsadir bor, zangarshil onama jir olib bor. Qayg'u meni tankadromda topdi, qora bulut kelib lukni yopdi. O'ldi, sening onam o'ldi. Bilmem şundan alla narsa bo'ldi. Iskarpılar, tavlar, poligonlar, blindajlar, bushgilzalar ham shishmalar ko'zlarimdan qo'shib aylandilar. Yolg'on, hech ishonma dedi do'stlar. Ishon deb pishildadi tavlar. Sing endi bag'rim sing. Yo'lim shayqab tuyoqlarim barmi qoq toshqa, tulparimning tovushlarini eshitam, tug'an yoqda o'ksi oq qoshqa. Ona o'lsa, elga qo'yg'i yotar. Bir qo'yg'iga ming shodlig'im botar. Hasratlardan o't qobizdi jirim. Yorlar o'lmish shishma tummasa, tik shulayda do'stlar qo'yshaq meni, talyan ko'tarolmas mong basa. Yer yo'qolsa, yerda ne qola? Sen yuragim teri, el ona. Muhtaram cemaat, Haydar Halimning shunday bir so'zi bor. Muhabbatni yurakda yurtu og'ir tug'an sherim. Bulay deb tug'an ovulim, tug'an xalqim, tug'an ilim deb aytirga da mumkindir. Chunki Boshqirdistonning Miyaka rayoni Balakay Kirkali avulida tug'ib, bütün Tatar galemine tanılgan, onun ortak uluk cemaat şirkisi, şairi, publisisti, jurnalisti bulup evrilgen bu kişi özünün yüreğinde şındap da
туган авылына, туган иленә, халкына олы мәхәббәт йөртә. Әлбәттә, мәхәббәтнең үсеш кичергән чоры була, эволюциясе була. Менә шушындый үзе дә зур йөрәгенә олы мәхәббәтне сыйдырганчы, һәм аны халкыбыз да үз улы итеп кабул иткәнче, безнең каләмдәшебез Айдарга да байтак тормыш юлы узарга туры килде. Ул 1942 елның 1 гыйнварында туган. Бик яшьли үзенең иҗатын башлап җибәргән. Инде уйлап карасаң, исәпләсәң, 40 елдан артык каләм тибрәтә икән. Һәм шушы чорда тау кадәр әсәрләр иҗат ителгән. Романнар, повестлар, шигырьләр, ул китап, публицистик хезмәтләр. Һәм моны бер генә кеше эшләвенә кайчакта ышанмый да башлыйсың. Һәм Айдар Хәлимнең тормышында әнә шул олы мәхәббәт өлгергәнче булган эволюциясендә кайбер этаплар бар. Ул армиядә хезмәт итеп кайтканнан соң татар халкының мәркәзе Казанга килә һәм безнең университетта журналистика факультетында укый. Түбән Камада журналистлык эшен башлап җибәрә. Кама таңнары дигән әдәби берләшмәгә нигез сала. Һәм инде 1971 елдан 91 елга кадәр 20 ел иҗат гомерен ул Башкортстанда дәвам иттерә. Совет Башкортстаны газетасында әдәби хезмәткәр, Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт драма академия театрында әдәби бүлек мөдире. Һәм шул театрда аның әсәрләре сәхнә күрә. Һәм инде 1991 елдан ул үзенең бөтен тормышын, эшчәнлеген Татарстан Чаллы белән бәйли. Һәм безгә инде мәгълүм Аргамак журналының 1 редакторы. Һәм инде халкыбыз аны татар халкының милли мәҗлесенең рәисе буларак та бик яхшы белә. Шушы тормыш этапларын Айдар Хәлим һәм әлбәттә без үзебез булайрак билгели алыр идек. Казан чоры шигърияткә аяк баскан чоры. Чөнки күренекле шагыйрыбыз Мустай Кәримнең Фатихасы белән ул биредә Казан утлары журналында 1 шигырьләр шәлкемен бастыра һәм татар галәменә шагыйрь пәйда була. Уфада ул язучылар берлегенә кабул ителә. Сәйфи Кудаш, Әнгам Атнабаев кебек зур шагыйрьләребез Фатихасы белән килә ул. Һәм Мәскәүдә югары әдәби курсларны тәмамлый. Һәм инде Чаллы чорын аның чын мәгънәсендә прозаик, җәмәгать эшлеклесе булучыры дип чагыштырмача билгеләп үтәргә мөмкиндер. Күрәбез, ул үзенең юбилеена бик тә зур тормыш юлы үтеп, һәм менә шушы мәхәббәт кебек олы хисне, олы күренешне күңелендә җитлектереп килде. Һәм бүгенге көндә ул Татарстан язучылар берлеге идарәсенең әгъзасы буларак та зур эшчәнлек алып бара. Айдар Хәлимнең юбилее уңайы белән Татарстан Республикасы президенты Ментимер Шәрипович Шәймиев котлау хаты җибәрде. Һәм хәзер сезне шул хат белән таныштырырга рөхсәт итегез. Хөрмәтле Айдар Нәҗметдинович, халкыбыз сезне талантлы шагыйрь, ярсу йөрәкле
публицист буларак таный. Сез үз әсәрләрегездә халкыбызның катлаулы язмышын, улы хыялын һәм ихлас хисләрен чагылдырырга омтыласыз. Аның йөрәк тибешенә үз йөрәгегезнең тибешен көйләп яшисез. Күңел ярсуыгыз еш кына үз ярларында кала алмаса да, сезне ихлас йөрәктән иҗат итүче шагыйрь, язучы, публицист дип беләм. Татар әдәбиятында ныклы урыныгыз булуына да, әсәрләрегезнең киләчәк буыннарга файдалы булачагына да шикләнмим. Чөнки сез бүгенге республикабыз өчен иң мөһим булган сүзне әйттегез. Без исән. Бу сүзнең эчтәлегендә халкыбызның улы язмышын һәм өметле киләчәген тоемлап була. Безнең җиребез исән, халкыбыз, телебез исән, илебез, иманыбыз һәм өметебез исән. Таш күзеннән җандай чәчрәп чыгып, әйтү ләззәт икән. Без исән. Халкыбызның данлы үткәне, горур холкы һәм саф күңеле чагылыш тапкан бу юлларда. Тарихның таш катламнарыннан чәчрәп чыгып, müstakillikке yol tutkan ilimiz hakkında bu şiiriniz. İn kirek vakitte halkı, ili üçün mühim bulgan sözünü eyti alu, kalem iyesi üçün ulu baxıttır ol. Bu yaklap siz baxıtlı şair. 60 yaşınız tulgan günlerde, Xuday üzünüzge isenlik, iyilikli ömür birsin. Okuşunu kuandırılık talantlı eserler icat etüğünüzü dilep kalam. İcat əhlləri isen bulsa, biz isen. Tataristan Respublikası Prezidenti Mintimir Şaymiyev. Хәзер җибиләребезгә татар халык җыры бүләк итәбез. Габдулла Тукай шигыре Әллүки. Җырлый Татарстанның халык артисты Зөһрә Сахабиева. Байталның кіршіпке тірәлгәне инде көн кебек ачык. Гуя яңа гына тыякланган кылын буыннары тота алмагач, инәсенең җилененә борынын төртеп, имшәген каба да үзенә тотыныр тотка, басып торырлык хәл таба. Гуяның күзләре яңа гына ачылган көнбагыш мәмәе кебек вак сөт тешләре әлегә ана сөтеннән башка бер азыкны үткәрә алмый. Кайда ди ул ишенче көнгә фырылдап ыргу һәм ухылдап сикерүләр.
Ул бары тик ике арткы аяк көче белән генә үзен алга этәрә. Бугарлекне авыр кичергән байтал ниндидер сәер тавыш чыгарды. Эх, дигән кебек ишетелде Кәбиргә. Малай атны узып 15 адым атлады да, йөзе белән аңа таба борылды. Борын тишекләре чамасыз киңәйгән бамбук гыжлап һәм пышкыра-пышкыра тын юлларын чистартып, аның кочагына егылырга дип кереп килә. Күзенә кайын шырпысы булып кадалып елаган кояш имәнлекнең текә үреннән гүя бамбукны этәреп алып менеп килә. Менә ул Кәбир янына килеп үк терәлде. Малай читкә тайпылды. Байталның ике күзе дә ямак иде. Нәрсә? Туган иленә сукыр килештә юлсабамы? Әллә ул шулай күзләрен йомып, сызлануларын басарга тырышамы? Әллә инде уйланып, моңланып, туган туфракка басу шатлыгын кичерәме? Кылын салырга җыенмыйдыр бит югыйсә. Кәбир бу тәҗрибәсен тагын берничә сынап карады. Ат аның җиңенә кагылып диярлек үткәндә эндәшеп тә куйды. Әйе, тавыш-тынсыз калган байтал инде сукыр килеш үргә үрлейде. Уйсуга аяк баскач тагын туктап ял иттеләр. Соңгы түтәрәм ипи дә бамбук карынына юл алды. Кояш төшлектән авышканда узгалдылар. Имәнлек үренең иң теккә элеше башланды. Кинәттән бамбук тауга менә алмый, артка шугандай тоелды. Ул аяклары белән тырыша-тырыша җирне ыргакларга итә. Ат туктады. Малай аның янына йөгереп килде һәм ябык күзләренә текәлеп кычкырып җибәрде. Бамбук! Ярамый! Хакың юк, ишетәсеңме? Малай нишләргә белми үрсәненеп, йодрыклары белән тез башларын кыйный башлады. Нигә эндәшмисең? Ярдәм итәр идең ичмасам, диде ниндидер өн. Ян баштан эт. Әллә җирнең үзеннән килгән бу тавыштан канатланып киткән Кәбир атны ян башыннан этә башлады. Кузгалгандай итте теге, аркасындагы капчыгын агач төбенә ыргытып, икеләтә көч белән этә башлады. Абзар ясе, пигамбар, кан күрәзә кышы, ярдәмнәр итегез. Ат кадәр атның 12-13 яшьлек малай ярдәменә мохтаҗлыгы да булмагандыр бәлки. Әмма бөтенләй ярдәмсез калган, таза йөрәк исәбенә генә өстерәлеп булса да алга йылышкан ат, янындагы икенче бер шундый таза ир бала йөрәгеннән өстәлгән дәрт һәм дәһшәт белән генә тере калачагын аңлый күрәсең. Бу минутта ир белән ат мәңгелектән килгән ират бердәмлегенең Коръән сүрәсе иде. Кечкенә ир җаннан күчкән кечкенә ычкын зур куәт истиде аңа. Бер адым алга, ял. Адым алга, ял. Агачлар өстеннән киренке җил исеп куйды. Нәселле кәүсәләр ыңгырашып чайкалаштылар. Алга, бары тик алга. Мәңгегә атасыз, әлегә хәтта анасыз, кеше биргән күлмәк ыштанда, кеше биргән кәүшләрдә сугышларны үтеп исән калган, явызлар пычагы астыннан очраклы гына кытылган атны этәреп, урман төпкелләреннән йөрәге сыман күтәреп алып чыгып килгән малай. Кемең булыр ул синең, туган ир? Кем өчендер бик тә кадерле, кем өчендер бик тә кадерсез, туфрактан яралган, кояштан карайган, җилдә җилләнгән, кырда көрәйгән, илдә иләнгән, төптән, бик тирәннән күтәрелгән бу тере тамыр, тормышның зирәк һәм хисле бер күзәнәге. Кемең булыр ул синең, туган ир? Кешелек басуының тук бөртекләр белән тулышырга ният тоткан бер башагы. Болыннар чәчкәсенең күзләве.
Иртәсендә, кичендә, төнендә, көндезендә дөньяга инәлеп, мәңгелек сагыну авазлары салган, явызлык белән очрашканда сыкранган, сыктаган, янартау булып күкрәп чыккан бу сабыең, кемең булыр ул синең, туган ил? Шагыйрьнең 70-нче еллар башы лирик сыннан. Ай кунакчыл, вай кунакчыл безнең як, телендәге сүзе туры йөзе пак, алтын табадай ай кунгач талларга, аш күтәреп бара таллар таңнарга. Шул чак языга чыкта учак юк. Янкеләр йөгереп килеп кочаклар. Сыйкланыр төннең кара сүзмәсе, йөрәгеңә ятар таулар тезмәсе. Искә төшәр акланмаган өметең, анаңнан алган мөкаддәс үгетең. Сискәнерсең, ништеп кызлар җыруын, күреп айның талда тынсыз торуын. Килеп чыксың безнең якка, килеп чык, сине юксына һәр яфрак, һәр кошчык. Уйнамашы курай, яткар агай, таң җилләрен әрнеп уятма, яктылыкның тонык дымын җыйган, кирфегемне яшькә чылатма. Куйчы, дала җилен елатма. Авыр миңа, ай-һай моңсу миңа, жылы кулың теркәп йөрәккә. Җавап бир алсаң, әйтче картлаш, кайтмас микән бабиш бу якка? Дөрес тибәр иде йөрәктә. Яткар агай,
Аңлат, ник иртәсін талға күміш тұман урала. Ник соң яшьлек сабан тургайыдай уйнап туймый сүнә югала. Талға күміш тұман урала. Аңлат, нигә үлән өлгергәндә ана күкрәгенә сөт төшә. Ник калын күк ай пешкәндә күктә ир башына җитди уй төшә. Калын кебек күктә ай пешә. Әллә теләп, әллә теләмәстән туктамыйсың инде, уйныйсың. Курайында үздергәндә башкорт, әллә ниләр шунда уйлыйсың. Ә син уйныйсың да уйныйсың. Менә иләгә җитте. Су эчәм. Тәүлегенә 3-4 литр су эчелә торгандыр. Мәйданга чыгам. Күрәм, шишмә суында юылган ак орлык кебек бер әбекәй мине шатырга тарта. Култык астында ниндидер тиенчеге дә бар. Әйдәле балакаем, синең өчен генә атап пешердем. Вак бәлешләр, кайнар килеш ашап ал, беркем дә күрмәс. Мин аптырап киттем. Сез нәрсә бекәй? Мин бит бирегә бәлеш ашар өчен түгел, татар телен яклап килдем дим. Әби аңламый. Татар телен мин дә бит ифрат яратам. Инде анаундай ахмакларга татар теленең кирәклеген аңлатам дип, сәламәтлегеңне җуймассың бит. Әби шул кадәр риясыз, шул кадәр эшкерсез иде. Ул мине ашарма юклыктан тамак хакына ачлык мәйданына чыккан дип уйлый күрәсең. Ул сәяси ачлыкның ни икәнен дә төшенми. Ничек инде аның кайнар бәлешләреннән баш тарталар? Дөньяда булган хәлме бу? Юк, абекәй, рәхмәтле. Әнә Коръән Кәрим шаһид. Мин монда утырганда авызыма судан башка бер нинди дә ризык капмаячакмын. Әби югалып калды. Ходаем, әллә гынахлы булдым инде, кичерә күр балакаем дип, палаткадан чыгып китте. Юк, бу котырту да, провокация да түгел иде. Минем күзләремә яшь тилде. Ә мәйдан гыжли, яңадан әйләнеп килгән Якуб абый Еникеев белән карт укытучы Барый абый Ахмадуллин шунда җыелган халыкка бүгенге татар халкының мәнфәгате, аның рухияты турында сөйләп нотак тоталар. Халык аларның һәр сүзләрен җөпләп тора. Миллионнан артык татар халкы эшләп тапкан бюджет акчасы кая китә? Мәктәпләр юк, радио телевидение юк, балалар өчен газета журналлар юк. Дус булырга кирәк дип кайсыдыр. Безгә кол биләүче урыс белән куллар арасындагы дуслык кирәк түгел, безгә тигезлек кирәк. Дөрес. Менә Уфада 140 мәктәп бар. Шуларның барысы да урыс мәктәбе. Балаларыбызны урысча укыталар, шукындыралар, марҗага әйләндерәләр, урыска кияүгә бирәләр. Дөрес. Уфада берәр татар кешесенә исемен куйган урам бармы? Берәр татар кешесенә куелган һәйкәл бармы? Татар гомергә баш күтәргән, әмма тарихка ул башкорт баласы булып кирип калган. Әле соңгы сугышта да башкорт дивизиясендә 70% татар булган. Генералы Шаймуратов үзе татар. Нигә бу турыда язмыйлар?
Татар филармониясы ашарға керек. Башқұрт филармониясында 80% татар, татарша жырлатмайлар. Министр янына кіріге керек. Қабыл етмәс бит ол. Мен палаткама кіріп ауам. Ұзақта өтмей майданда ит жинаған тауыш білән бір хатынның шәрілдегені ишетілә. Халықтарды дұшманлаштырды. Бұға қадар дос яшай инек қуарға керегені. Саудала кімдер ішлей? Татардар. Савминда кімдер ішлей? Татардар. Орден наградларыны кім ала? Татардар. Мұңа нешек түзерге керек? Әлігіне таулар жимірлік болып, әр сөзіні құплап, қуатлап, дұрыс деп қышқырып тұрған милләттәшләріміз ауызларына су қапқандай тынып қалдылар. Хатын қызғаннан қыза бара. Башқұрт районларына берілген бюджет ақсағын татар районларына дүртілі, Илеш райондарына берелер шуға күрә, анда халық яқшы яшай. Үстләріне урман ишеліп тұрған башқұрттар зинданкада күн күрә, сүнки ақса бермейлер. Татарлар бұнда келміш әткіне, ысын, бұлғарлар біз ұлмына. Біз. Бұл провокатор еді. Hem провокация хатын қызға тапшырылған еді. Ол менің yüzüme 3 тиынлық, 5 тиынлық бақырлар себе башлады. Бұна хиңа театр, бұна хиңа филармония, бұна хиңа мәктеп, бұна хиңа институт. Жүрегім да ниндидір қыл үзіліп кеткен болды. Кеткендей болды. Қайдасың біздің мұндағы автократ генералларыбыз, атаклы татарларымыз, көрнеклі әдипләрібіз, олар мына мұнда булырга тиеш иде. Әгәр дә без бергә булсак, адаштырылган татар башкорт халкына бу чолганыштан чыгарга күпме ярдәм иткән булырлар иде. Жауап тотар заман килде, кыйбыллыга тезләнегез, иман нуры булып тамсын, Коръәнгә күз яшебез, азатлык өчен җанны тыңганмый көрәшегез, тоннарда терләшегез, татарлар берләшегез. Hürmetli туганнар, мин үзем бүген бик үземне чынлап та бәхетле тоям. Сез залда ул сез генә түгел, бүтән татар милләте булып күз алдыма килә. Бу залда булмаган кешеләр күп. Мин аларны сагынам, сезнең белән бергә мин бу залда көрәштәшләрем, узак гомерләр буе дус булган, якын дусларым, академик Абрар Каримуллин, Марат Мөлөков, Вафира Гизатуллина. Барысы да шушы залда булып, буларак күз алдына килә минем. Әйдәгез, сез дә оларны шушы залда дип күз алдына китерегез әле. Шул вакытта монда минем улуг укытучыларым, мине беренче тапкыр әле бер генә китабымда булмый торып, 5-6 шигырым белән СССР Язучылар союзына тәкъдим иткән бийек шагыйрыбыз Хәсән Туфан, мине әдәбиятка кертеп җибәрүдә бик зур ярдәм иткән бийек шагыйрыбыз Сибгат Хаким һәм башкалар шул исәптән минем бүгенге исән остазларым Фәнис Яруллин һәм башка язучыларым, остазларым барысы да залда дип күз алдына китерәм. Мин сезгә төрле юлларда язылган бер ничә шигырь укырмын. Мин мөхәббәт темасыннан башлап китәсем килә. Чөнки минем аңлавымча, соңгы 10 елда без алып барган көрәш, мөстәкыйльлек өчен көрәш, конституциональ көрәш,
Ул минемчә бездән тартып алынган мөхәббәтне кире кайтару өчен көрәш булды. Без туган тел дип күп кычкырдык, күп нәрсәләрне эшли алмадык, әмма ләкин эшләгәне дә бездән тартып алынган мөхәббәтне кире кайтару өчен көрәш. Чынлап карасаң, татар баласы иманлы булса мөхәббәтле була, мөхәббәтле булса иманлы була. Менә безгә инде үзебезнең мөхәббәтебез өчен ныклап көрәшер заманнар килде. Монда минем тормыш иптәшем Венера ханым утыра. Аңа багышлап язылган шигырь. Ул атала "Бүтән нәрсә миңа сихри күренә" дип. Бүтән нәрсә миңа сихри күренә. Яшь үләннең яшел осасы, читән аша күбекләнеп ташкан Минебай бабайларның бакчасы, һәм 3 көнлек айда алтын бүре иңгер булып куера ак тынлык сиреннәрнең зәңгәр күзләреннән сытылып чыга җылак яктылык. Үзең шатсың, әкрфеңдә яшь, мин газапка анда бер савап, матур буласың, батыр буласың килә, газаплы күзеңә бер карап. Мәгънәсез яшьтә күпме мәгънә бар, сөям димәсәң дә син ярым, телде инде, йөрәгемне телде, сөюеңнең ифәк хәнҗәре. Без бергә булганнарга киң дөньялар бик тар тоела, без очабыз, җиргә ак чәчкәләр безнең күкрәкләрдән коела. Сөеклегә сөйкем күктән иңә диләр, әйе, тик ясамыйк аңа ташлама, ах, ялгышлык та кызганмыйк без, мөхәббәттән бит язмыш башлана, мөхәббәттән бит язмыш башлана. Яшьлегемнең гамәл дәфтәрендә җуелмас бу айлы яткылык, без бергәбез, сирен күзләреннән сытылып чыга җылак яктылык. Килеп чыгыр идең, кызым ширли, кайтырмыдым җитез җыр чагы, йортым ширли, бүтән нәрсәм ширли, ширли кызның хәтта курчагы. Тау астына алкырт күмгән инең, тәрәзәсенә яткан чаганым, бузны иретеп, әле исәнме дигәч, үземә алдым сабый газабын. Шу кинәт җил, чаган иретеп баккан, уемга ай киреп утырды да минем тар бүлмәмне чыңрау моңнар белән тутырды. Барыбыз да сау булырга тиеш, беләм югалтып та табу бар, соң кыз бит исән, әнигә юксыну бар, әллә нинди бетмәс сагыду бар. Килеп чыгыр идең, кызым ширли, кайтырмыдым җитез җыр чагы, йортым ширли, бүтән дәүләт ширли, ширли кызның хәтта курчагы. Мен 1972 ел Уфаның яңа гына файдалануга тапшырылган матбугат йорты, мин Уфага кайтканыма 1 ел чамасы, анда парк кебек нәрсәкәй җимерәләр, төш вакытында редакция эшләгәндә, әзрәк кенә булса 1-2 ел булса шигырь тумасмы дип чыгам, ул анда кеше башлары, сөякләре ауный, кабер ташлары ауный, анда булган каберлекне Шакиров беренче секретарьның күрсәтмәсе буенча тигезләп халыклар дуслыгы паркы ясыйлар икән. Ул парк бар, кем Уфаны яхшы белә, авыл хуҗалыгы институты каршында, ул анда урыс һәм яһүдләрнең монда милләтнең катнашы юк, бу каберлек җир белән тигезләнеп, аның урында парк ясалды. Менә шунда көтмәгәндә генә мин бер шигырь язган идем. Шул шигырьне сезгә укыйсым килә. Ой туа, туа иркенләп, туа ул җайлап кына. Вакыт тар әйтергә иде, сүзләрне сайлап кына.
Ulan mı, elle kişi mi, kuş musin, kiyik misin, tabigattır yaratkış üserge tiyişlisin. Ya üsermin, ya ulermin, ulimsizligim için, gasırlarını tulgak tutkan, mini tuduru için, irikte iriksiz yaşap vaklanıp mataşkançı, küreşçiler bilen birge, küreşip ulu yakşı, min halkımның tuğrı ulu, onun sopşırışısı da, bulurman birinçisi de, bulurman songusu da. Kerkeli kugunda aunap, yana ay avalana, ulda konvoy jetmesinden şıgalmay şebelene. Siz belki bulurman birincisi de, bulurman songusu da diyen şiiri gibarega ihtibar etkansizdir. Bu mingine digensinden tugul, bu şiratqa bassan, şiratta turganda her kim bir vakitte birinci, hem her kim bir vakitte songu da. Her şiir, her şair buna eyti ola. Bunda felsefi bir kinayagına var. Bipildaşıp bepkeley de tıştakorlar tenkeley, ide kozlar, ide kızlar kurmik itsen upkeley. Tupsağızdan oşa utkeş mamık kundum yıkka, yemlesin kozlar tabınını kugermesin kıyıkta. Başlandı kozmeleri ışa kavri ilekke, tavuşalmagan mermer sıman kozlar yota bilekke. Yılkı kızlar koz, yılkılar barmağın şılatıp al, uç dibinde parak kışının yazgan amanatı var. Iş kıza yılkıdın mı min yılkıdım ikini, sulkuz kavakkayım tarta goş buldum şekilli, kozlar hazır, eydak hazır, kiyentelerin osıp, kileler uramdan kızlar, kır kozlarday basıp, yılga üstün yaş buz ürgen tereze pıyalası mı, buzlu suda kul ışıtmi kozlar yuvalasın mı, kinetten kızlar dırt etti, elle kuzga kuruna, jigitler jir yangırattı, Şerifcan köpründen, olta girmiş, orta girmiş barısı birge eylene, biz kızlarga beylenmiyiz, kızlar bizge beylene, kızlar kalır mı cevapsız akalar tıl bistesi, yigitler soğayıp kaldı var iken işitesi, kulumdağı yüzüğümün isimleri Galimcan, siyuğunu üzüm bilem tikayt kupma jalun yağ, yigitler yol, yigitler şol, yılmayışıp kildiler, edigençe kıyantani inlerine eldiler, kiliştirip atlayalar kızlar kile ergede, kurip kalık digan sımak tortılak perdeler, yok yağına işer koz, kıyante sayın oltu, kungulli subuylarından şulay parlaşıp kaytu, kopkatap kırna etkeş kızlar, rahim etigiz, yigitler yolundırgan bulay yuk, kırna biz, kitiribiz, uzları şıkka qarı, uzlarında tupsa da, şuşak bir sömürcedeki tütünge de kus sala, hem eyte karmının tartıp, dörletkensiz uşak mı, yigitler sonik mı işten, buyurt, nişe pişmaklı. Bipilleşip bepkeleyde, tışta korlar tenkeley, ide kozlar, ide kızlar, kurmi gitsen upkeley. Hürmetli ittişler, kadirli tuğanlar, Tatar Devlet Akademi Tiyatro Kollektifi isminden, onun jitekçileri isminden, artistler isminden, bugün Aydar Halim'e büyük zor rahmetler edip, ona icadi uğuşlar, selametlik tilep kalabız. Her vakitte yüreğinde yaktılık mısın? Birleştirige namus kuşsun. Birbirini hürmet etsin. Mana şu uylar, tilekler bizni mana şu kişege jiydi. Barınızga da bek zor rahmet. Menimçe kişinin en zor baxti ol özün jеңүүчү etip сезүү. Aylarının elbette жеңген vakitlari da көп болды. Жеңілген вакытлары да көп болды. Менә аның әйтик, безнең күпләребезнең күзен ачу. Бу әлбәттә зур җиңү иде. Аннан соң бер институт, бөтен бер институт эшли алмаган эшне эшләү. Бу зур җиңү булды. Менә бу иң зур бәхет инде әлбәттә. Аның ул түземлелек белән архивлар җыюы име, фактлар җыюы. Үзебезнең халыкның, милләтнең уяту өлкәсендә булган эшләре бу бик зур җиңү. Әлбәттә аның шума юлдан гына бармады эшләре. Бу әлбәттә авыр булгандыр. Инде менә 60 яше бит инде, Аллаһка шөкер. Мин инде шушындый тагын бер калган 60 яшь елында
Tағы да шулай зор жеңілер тілейм. Енді әйткенімше шу зор жеңіл, ол өзі бик зор бәғат, мұннан да зор бәғат болған жоқ дүнияда. Язмышым. Rahmetten başka bir sözüm yok bu yerge. Min rizahir kulak sol, minim sol vazreme. Min Aş yüzüne, görüzüne, bu torbaşın kızgısında indi kınga akşat kaldım, ifavım yedesinde indi kınga akşat kaldım, ifavım yedesinde. Айдар Хәлим, әле президент кытлауында әйтелгәнчә, татар өчен кирәкле булган иң мөһим сүзне әйтте. Без исән. Хәзер яңгырайчак җирнең исеме дә шулай, музыкасын Васим Әхмәт өчен язган, оркестрга кушылып Айдар Габдинов җырлый. Taşlar bastı bizini, biş vasır taşlardan izilsen, taş gözünden candan şeşret çıkıp, eyti lezzet iken, biz isen, biz isen. Şehri Kazan sıman atılırga retke tizilsen cehennemden kabak küterilip eyti lezzet iken biz isen, biz isen. Bayılmadı, hayır sıraşalar din kürzen. Biz favanday, şunu ki tondan kırıp, millete bezişlik, bez isen, bez
Hürmetli туганнар. Мин үз гомеремдә иң җаваплы минутларның берсен кичерәм. Мин беренчедән шушы бөек бәйрәмне, улуг бәйрәмне үткәргәннәре өчен Татарстан җитәкчелегенә, Татарстан министрлар кабинетына, Мәдәният министрлыгына, Язучылар союзына, барлык җәмәгатьчелеккә, шушы Тинчурин театры җитәкчелегенә, Камал театры җитәкчелегенә, филармонияга, bütün оешмаларга үземнең чын күңелдән рәхмәтемне җиткерәм. Чын күңелдән барыгызга рәхмәт сезнең. Публицист язмышы җиңел язмыш түгел диделәр, шулайдыр. Публицистика, минем уемча, ул үзенең телең белән җәмгыятьнең пычрагын ялау. Публицистиканың бөек максаты ул киләчәкнең матурлыгы өчен көрәшү, ә матурлык өчен көрәшү ул мактап кына булмый. Шуңа күрә президентыбыз безнең җигет кеше икән. Мин аңа яшермим, сез аны беләсез, шактый кайдар сүзләр әйткәнем булды. Һәм ул шушындай җаваплы вакытта үзенең илдән бирелгән, милләттән бирелгән улпатлыгы белән миңа махсус хат язган. Һәм моның өчен батырлык кирәк, егетлек кирәк. Рәхмәт аңа. Сезгә зур рәхмәт.